Нәуруз мөбәрәк бат. Күн белән төн тигезләшкән вакытта Төрки татар дөньясы яңа ел башлануны бәйрәм итә. 2009 елда Нәуруз ЮНЕСКО тарафыннан кешелекнең материаль булмаган мирас исемлегенә кертелде. Мәҗүсилек вакытыннан бүгенгә кадәр килеп җиткән бәйрәм аслын саклыймы? Эфирдә Таяну нуктасы тапшыруы. Исәнмесез. Хәйле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны шулай ук тимәләр аша да җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешегезне, кызылгә басып килешмәгезне, ак нейтралитет билгесе. Форсы теленнән яңа көн дип тәрҗемә ителгән әлеге бәйрәм кышкы озын йокыдан соң табигатьнең уянуын, кешеләр күңеленә яңа рухи үсешләр барлыкка килүен күрсәтә. Нәүрүз көн белән төн тигезләшкән чорга 21-22 мартка туры килә. Диелә, менә Фәнзилә апа, мәҗүсилек вакытыннан бирле Нәүрүз нинди традицияләренә саклап калды, кайсыларын югалтты? Ул бит инде меңләгән еллык тарихы булган шундый зур бәйрәм. Гомумән, минем үземнең исәбем буенча, Нәүрүз менә әйтик, Азербайҗаннарда, шул ук вакытта форсы теле дип әйтегенә бирәк тә иранлы халык, иранлыларда үткәрелә торган Нәүрүз белән менә безнең бүгенге көндәге яшәебез дәге булган дип әйтегенә, көн белән төн тигезләшкән шушы дөньяви универсаль күренешкә бәйле бәйрәмнәр системасын карыйбыз икән, без шактый аерылабыз. Мин мәсәлән үзем фольклорчы буларак, аннан соң яңа үзенә бер кадәр өйрәнгән галимләрнең хезмәтләрен тикшереп, өйрәнеп, шул исәптән Гали Рәхимнең Нәүрүзгә булган билгеләмәсен, атамасын, тарихын, аннан соң инде без беләбез Нәүрүзгә мөнәсәбәтле Шиһабетдин Мәрҗәнинең бер кадәр фикерләре бар. Анда ул Нәүрүз бәйрәменә бәйле чын мәгънәсендә менә без күз алдында китергән, без белгән, шул ЮНЕСКОга кергән Нәүрүз ул безнең татар дөньясы өчен шактый икенчерәк кысаларда үткәрелә. Өчен дигән вакытта бердән безнең географик климатик шартлар без бөтенләй башка. Икенчедән безнең бик үзенчәлекле структурасы буенча һәм шул вакытта беркадәр функциялар буенча бик якын торган карга боткаларыбыз бар. Һәм инде өченчедән Нәүрүз турында язылган материаллар, әйтик, фольклор чыганаклары, алар шактый аз. Язылганнары, табылганнары, билгеле булганнары ул шәкер дәфтәрләрендә. Һәм инде әйтик, 17-18 йөзгә мөнәсәбәтләгәр дә карыйбыз икән, нинди чыганаклар бар дип әйтәбез икән, безнең тел әдәбият һәм сәнгать институтында сакланып килүче Нәүрүз таягы бар. Нәүрүз таягында да анда Нәүрүз бәйетенә мөнәсәбәтле өйдән өйгә кереп йөрү турында бар, ләкин ул муллалар оештырган менә шундый гаҗәп үзенчәлекле Нәүрүз бәйрәменең бигрәк тә әйтик, Бухарада, Хивада белем алып кайткан муллалар, без беләбез мусульман динендә белем алу шактый озак вакыт, алар тарафыннан оештырылган гаҗәп кызыклы гына ул бәйрәмнәрне беләбез. Күпме мәгълүмат, әйме? Руслан, яшьләр өчен бүгенге көндә Нәүрүз ул нинди бәйрәм соң? Менә бу кадәр мәгълүматны Иманул Камил барлык яшьләр дә белеп бетермидер. Алар өчен ул нинди бәйрәм? Әйе, әлбәттә, яшьләр өчен ул Нәүрүз ниндидер әле ул бик таныш булмаган бәйрәм дип әйтик. Без бит инде без кабул итәбез бәйрәмнәрне яңа ел, менә башка илләрдән килгән бәйрәмнәрне күбрәк кабул итәбез. Ә менә Нәүрүз бәйрәме ул яшьләр өчен ничектер ятырак, ләкин инде без тырышабыз менә шушы бәйрәмнәрне ничектер үзебезне китерә. Чыннан да аның тамырлары белән мин уйлыймын. Син дә үзең дә бүген бәйрәмчә киенеп килгәнсең. Нәүрүз бәйрәменә бәйрәмчә. Шулай дөрес, ну безнең эшебез шундый булгач, шундый киемдә килдем инде әлбәттә. Нәүрүз бәйрәме элек ул кадәр уздырылмый иде. Менә минем уйлавым буенча, хәзер инде менә шушы бәйрәмнәргә нидер игътибар арта. Чөнки бу бит менә табигый бәйрәм әйтергә кирәк бит. Табигый бәйрәмнәр алар бит инде дүртәү. Менә яз белән көз тигезләшкән бер үк вакытта туры килә, кыш белән җәй тигезләшкән бер үк вакытта туры килә. Менә инде иң мәгълүм булган бәйрәмнәрнең берсе шул Нәүрүз бәйрәме. Моны бәйрәм итмичә һич тә булмый. Әмма ул бит күп вакытлар бәйрәм ителмичә торган. Күбесенчә бу үзгәртеп корыш чорыннан соң күбрәк хәзер менә ул күтәрелә башлады. Шулай бит елдан ел күбрәк эзләнүләр бар. Моның тагын бер сәбәбе бар. Россиягә Нәүрүз бәйрәме кайта, чөнки илдәге халыкның милли структурасы үзгәрә. Быел статистикага әйләнеп кайтсак, менә 2017 елда Татарстан Республикасы гына 275 мең чит ил гражданын исәпкә куйды. Моның 80 меңнән артыгы үзбәк, алар Нәүрүзне билгели, моның 40 меңнән артыгы таҗик, тагын шундый ук саннар бара кыргызлар турында.
Шундай ук саннар бара башка тирки халыклар. Әйе, бездә бу традицияләр югалган юк, әмма алар аша ул яңадан безнең җирлеккә дә кайта. Чөнки элегрәк буна бу халыкларның милли мәдәни оешмалары Нәүрүзне үзләрендә генә уздырсалар, инде 3 ел күләмендә, менә 3 ел дәвамында соңгы республика күләмендә Нәүрүз бәйрәме уздырыла. Быел да ул Казан ипподромында зурлап уздырылачак. Һәм менә бу халыклар өчен, хәтта татар өчен булмаганда да бу халыклар өчен Нәүрүз инде уздырыла, алар аны көтеп алалар һәм үз кешеләре белән булса да билгеләп үтәләр. Быелгысы буенча әле без тагын әйләнеп кайтырбыз. Файза абый, менә 3000 елдан артык инде үткәрелә дигән саннар да бар. Бармы тарихи нигезләр шушы бәйрәм? Менә бүгенге теманың, бүгенге тапшыруның темасы миңа билгеле булгач уйлап куйдым әле, әйме. Бик кызык килеп чыга. Үзегез менә уйлагыз, әйме. Яңа елны без каршы алабыз 1 январда. Бу кышның уртасы дигән сүз. Декабрь үтте, декабрь башында булса бер хәл әле. Яңа сезон башланды әйтергә кирәк, әйме? Монда мин бернинди мантык сизмим. Әмма безнең балалар, безнең бабайлар бу мәсьәләдә бик шундый табигатькә якын булганнар. Әйе, табигатькә якын булганнар. Чөнки яңа ел башланды дигән сүз бит ул. Нәүрүз, яңа көн, яңа ел. Әйме? Дөрес ул килеп чыккан Иранда безнең борынгы фарсы халкында шул яктан килгәнме? Әмма мин саныйм, барыбер, барыбер, бөтен халыкларда менә бу иске ел үтеп, ягъни иске сезон үтеп, яңа сезон башлану, яңа сезон яз бигрәк тә үзенчәлекле бит. Җир уяна, табигат уяна, калган теге кыш үтә, әйме, ул былай куркынычрак сезон. Элекке вакытларда бигрәк тә шулай булган. Ашарга юк, салкын, кешеләр, хайваннар күп үлә. Ә менә хәзер кояш кыздыра башлый. Инде көн белән төн тигезләште. Яңа сезон башлана, яңа ел башлана бөтенләй. Өмет киләчәккә, ышаныч менә шушы вакытта, нәкъ шушы Нәүрүз көне туа. Ә кайчан килеп чыга бу тарихи күзлектән караганда? Мәҗүсилек вакытыннан ук дип. 3000 елгына да түгел. Бик борынгы заманнарда. Чөнки кеше үзенең күңеле белән күреп тора. Әйме, көн җылыта башлады. Әзерләнергә кирәк. Ә моны мантыктан чыгып кына әйтәсезме сез? Я булмаса кайдыр язылып калдырылган индидер фактлар бар. Менә карагыз үзегез. Без 5-нче класста борынгы заман тарихын үтә башлыйбыз. Әйме? Анда борынгы Греция, борынгы Рим. Һәм аңа тикле әле Египет. 5-нче мең еллыктан безнең эрага тикле башлана. Мондый бәйрәмнәр үткәрелгән бит. Нәүрүз сүзе, ул бит инде фарсы сүзе, фарсы Иран. Әлбәттә, фарсы Иран телендә сөйләшүче халыклар инде борынгы заманнардан безнең якларга үтеп кергән. Һәм дә менә Фәнзилә Хәкимовна әйтте, шәкертләр белән Бухарадан килгән дәфсир бик көчле булган дип 18-19 гасырларда бу һич чиксез шулай. Әмма мин уйлыйм, бу инде 2-3 дулкыннар. Беренче дулкыннар әле ул мәҗүсилек заманында булган. Исламга кадәрле үк мондагы халыклар фарсы телендә сөйләшә торган халыклар белән инде аралашкан. Моның дәлилләре дә бар. Мәсәлән, чувашлар март аен Нәүрүз диләр. Менә без беләбез бит инде Константин Ивановның Нарспи дигән мәшһүр поэмасын. Ул Нарспи дигән хатын-кыз исемен ул бит чувашчадан татарча күчерсәң Нәүрүз бикә дигән сүз. Нәүрүз би. Ул әлбәттә Нәүрүз аенда туган кызларны Нарспи дигән исем белән атаганнар. Әлбәттә бу бик саллы дәлил дип уйлыйм. Чөнки аларның нәкъ менә мәҗүсиләрендә шундый ай исеме һәм кеше исеме саклана. Шул дәрәҗәдә эчтәлеге ягыннан да, әйме, табигатькә дә якын, шундый бик матур бәйрәм. Ә ни өчен соң ул, мәсәлән, Сабантуй кадәр шундый таралыш алмады татарда? Менә Гамил абый, ни өчен дип уйлыйсыз? Ни өчен татарда, әйтик, Сабантуй шулай таралды, башка илләрдә дә, чит илләрдә дә аны бәйрәм итәләр, ә менә Нәүрүз юк?
Сабантуйны пропагандалады дәулет механизмы. Сталин чырында жиынны юк иттіріп, Сабантуйны эксплуатация, колхозлаштыру бәйлән буларак кірттілер бүтін күзәнәкке. Шуның белән Сабантуй әле тагын бер 200 ел дәвам итәр. Ә Нәүрүзне кертүче булмады. Аны оештыручылар 90-нчы елларда ниндер бер идеологик максаттан альтернатива итеп шул совет чырынан эксплуатация яки милитарий аны хаман сугышка чакыра торган бәйләннәргә альтернатива бер язлык ниндер бер ренессанс бәйләм итеп уйлап чыгарма кайтарырга тырыштылар. Әмма ләкин ул менә сез әйткәнчә киләйләнеп кайтып бетә алмады. Менә бердән бер өмет инде хәзер иммигрантлар монда бик күп, гастарбайтерлар. Тагын әле менә монда мин бу кешеләрне тыңлый-тыңлый зур ләззәт кичерәм, чөнки татар халкы Türkiye halk bularak kanat değil hele Turan bilen İran arasında münasebet kuran halk bit. Bizim şehir medeniyeti, İski Kazan bistesinin medeniyeti, Bukhara medeniyetine yakın. Yani mine şul ilimteler yanadan eğlenip koyta. Emelekin o bir akırın bara. Kızmışka karşı siz eğitken şey sabahın tüy kuleminden indir bir devlet derecesinde halkşan masrafı beylen bulu almadı. Tüp sebep geografiye bu hanımına bir dürüst eğitti. Suvuk suvuk vakitte kim beylemişsin? 21 Mart'ta Уңайсыз бәйләмешен. Бик уңайсыз вакыт пышрак. Менә барысы да сезнең белән килешәләр микән? Моның турында без сөйләшүбезне дәвам итәрбез рекламадан соң. Татарстан яңа гасыр каналында таяуны нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан менә Гамил абый әйтеп килде, аны ни өчен туктатканнар, кемнәр арасында таралыш алган. Сез килештегезме әлеге фикер белән, фәнзләп? Мин әлбәттә Фаяз абый белән дә килешәм. Әлбәттә Нәүрүз, шулык Нәүрүз, шулык сын белән капма-каршы ягы дип әйтик инде. Көзге көн белән төн кисешүе, Нардуган, аннан соң безнең менә шушы Сабантуйлардан соңгы җыеннар, алар бөтенесе менә шушы дөньяви универсалилар. Сүз дә юк. Безнең халык та универсаллардан бер дә читтә калмаган. Ләкин шушы ук вакытта мин бер кадәр игътибарны татар кешесенә мөнәсәбәтле, ни өчен ул вакытта карга боткалары сакланып калган соң? 60-нчы, 70-нчы, хәтта 80-нчы елларда да, бүгенге көннәрдә дә, әйтик, маргилар белән бергә шунда аралашып утыра торган татар авылларында, сез әйткәннәр белән мин бик килешәм, колхоз председателе, партоешма секретары Мари булу сәбәпле, аларның карга боткаларына беркем дә тимәгән. Онда оларда қорға бұтқалары қазір де өткерілі. Тоқтағыз Әлфензіл апай, қорға бұтқасы ол Нәуіз білен екінші екісі екі бейрен болып шығамын. Мен керісінші әйтем, олар қорға бұтқасының структурысы, шушуық бұтқа, шушуық ярма, шушуық зәре таулар, зәрәге бір сөкінге сүрінге, зәре зерно, ол зара туштыр білен де бейлі, ол біздің ұрлыққа мінәсібәтлі, ол мінә шушы біз бүт ұғырлар білен, фино-ұғырлар білен, біз мінә шушы климатик шартларда, ұғырларда қорға бейремен не қадар зор етіп өткерілі бүгін күнде. Хантыларда, Мансиларда, олар қазір Ханты-Мансийскіда нинди зор бейремге әйләндіріп аталар қорға бейремлерін. Менә безнең климатик шартлар өчен шуңа күрә Нәүрүзгә мин бернинди каршылыклы мөнәсәбәтем юк. Нәүрүз булган, Нәүрүз үткәрелгән, Нәүрүз үткәрелергә тиеш. Ләкин безнең халыкта ул әллә кашынына менә шушы безнең климатик шартларга яраклаштырылып, карга Нәүрүздә бит язны ләкләк алып килә диләр. Без бит ләкләкнең нәрсә икәнен дә белмибез. Бездә язны карга алып килә. Җир әз генә алакла булганнан соң шушы ук ярма. Нәүрүздә сумалак булса, ұрлық культы. Бізді шушуық бұтқалар, шунуық біргелі башыйбыз. Шушында оқ зәр-зәр-зәрегі зәрә таулары. Зәрәні Марселабы Ахмеджанов Скиф Сармат тілінден зәрә сөзін ұрлық сөзі дей. Зүрна шуннан олынған дей. Рәхмет, әйдегіз әлі мұны Әзірбайджанда нешік бүгін бейрәм етілі екен. Шыны қара бұзыға, нәр дамам етіріміз? Әзірбайджанда әлбәтт Нәрузіні зұр еттіріп бейрәм етілер. Нәүрүз үзе ул яз килүенә билгели. Һәм Азербайҗанда бәйрәм чаралары Нәүрүздән 4 атна элек башлый. 20 марттан 4 сишәмбә көне элек шул чаралар башлый. Һәм һәр бер сишәмбә көне ул табигатьнән бер кешене символлаштыра. Беренче сишәмбә ул су сишәмбәсе, икенче ул ут, өченче җил һәм дүртенче һәм соңгы сишәмбә ул җир сишәмбәсе. Ул бәйрәм көннәрендә бөтен кешеләр учаклар яндыра, һәм һәрбер кеше шул учакның өстеннән сикереп чыгарга тиеш.
Шул рәвешле һәр кешенең бөтен кайгылары, проблемалары шул шәхмәт эчендә янып бетә дип ышанлана. Нәуәт мәҗүси вакытлардан килгән шуша традицияләр шулаймы? Инде бу та Азербайҗандарда сүздә юк, Иранда, Иран белән бергә мөнәсәбәтләр анда ут культы бик күптән. Руслан, әмма монда ничек сез әзерләнәсез? Казаныбызда, Татарстанда. Казанда инде монда оештыручылар әлбәттә әзерләнәләр, ләкин менә мәсәлән безнең төркемне чакыралар. Түркменстан иленә чакыралар анда. Анда инде шулай ук төрки халыклар буларак татарлар чакырганнардыр инде күрәсең шулай бит. Анда да инде анда зурлап уздырыла әлбәттә бәйрәм шул күп милләтләрне чакыралар. Һәм дә инде без сала берсә татарның йөзен төшермәсбез дип ышанып каласыбыз килә. Һәм анда бит башка төрле мөнәсәбәт дип әйтим менә шушы Нәүрүз бәйрәменә. Анда зур күләмдә уздыралар. Безнең шикелле генә түгел. Менә мин нәрсә әйтәсем килә. Әлбәттә, менә миңа калса менә Нәүрүз бәйрәмен ниндидер күбрәк пропаганда ясарга кирәк. Менә бүген көндә пропаганда килә күбрәк мәктәпләрдә. Менә мәктәп менә шушы баскычларында уздыралар бәйрәмнәрне. Бәлки масс медиада да кирәктер ул, бөтен җирдә дә булырга тиештер шулай бит. Гомумән ниндидер бәйрәмне пропаганда эшләсәк, ул бер яктан гына аз булыр эшләү. Миңа калса ул инде дәүләт дә ярдәм итәргә тиеш әйбәт. Мәгариф өлкәсендә дә әйбәт. Ни өчен Нәүрүз бәйрәме популяр була алмый? Якын киләчәктә төп сәбәп, мәсәлән, хәзер мәктәпләрдә бөтенесендә масленица ясаттылар, май чабу. Чөнки хөкүмәт шулай кушкан ясыйлар. Сабан туйны хөкүмәт курста ясыйлар. Нәүрүзне хөкүмәт курста ясарлар, иншаллах, ясамасалар юк. Нәүрүз безнең төрки халыкларда әйтергә кирәк, ул бераз күчмә халыклар, менә күчмәннәр бәйрәме дә. Чөнки менә миңа билгеле булган мәгълүматларга караганда, Нәүрүз бәйрәме көнне бит ничек бәйрәм иткәннәр? Ат чабышлары булган, көрәш булган. Менә бу ат чабышлар инде бигрәк тә, әйме, күчмән халыклар өчен характерлы нәрсә. Хәзер ярар. Менә алар күчмә халыклар безнең Көнчыгыш Европага килеп чыктылар, безнең Урта Иделгә килеп чыктылар. Монда бөтенләй икенче төрле климат, әйме, мал асраучылыкка караганда игенчелек белән шөгыльләнә башладылар. Бәлки шуның белән дә бәйләнгәндер. Климат белән дә. Ләкин барыбер бит сакланып калган. Менә ничек 19-нчы гасырда бит дөрес бөтен районнарда түгел, менә безнең Урта Иделдә кайбер авылларда ул үткәрелгән. Аннан соң икенче нәрсәне дә онытмаска кирәк. Менә сәясәт белән бәйләнгән ул, хакимият белән бәйләнгән, әйме, 1552 елдан соң бөтен татар бәйрәмнәренә бит тискәре караш булды бит инде. Шуның да нәтиҗәсе булырга мөмкин. Бер истесе килә, шуннан да Нәүрүзне бөтен төрки халыкларының таралган бәйрәме дип әйтеп булмый. Шушы ук Татарстанның халыклар ассамблеясын алсаң, Нәүрүз турында ингушлар белми, чешеннәр белми, Дагестан халыклары белми, төрек оешмасы Нәүрүзне билгеләми, менә соңгы елларда гына кушыла башладылар. Хәтта без уздыра торган Нәүрүзгә дә алар кушылмыйлар, чөнки аларның ул традициясы юк. Мен дәсте бер генә нәрсә әйтмәкче булам, бер кадәр тәя каршы кызыл тимәгә басуның сәбәбе. Мәсәлән, безнең бүген бүгенге көндә республикада Нәүрүзләр үткәрелми дигән җөмләне һич әйтәсем килми. Мәдәният мәдәният йортларында Нәүрүзләр үткәрелә һәм алар гаҗәп кызыклы. Сез әйткәнчә, анда коймак пешерәләр, анда карашкы ягалар. Яндыралар. Менә ул ниндидер тигез масленица белән әллә нәрсәнең ниндидер бер кушылмасы. Менә фәнзеләпа элементларын әйтеп китсәгез иде, менә нәрсәләр һичексез менә шушы традицияга, татарның традициясына кирип китте. Өстәлдә бит җиде ризык булырга тиеш булган. Түгел инде. Безнең татарда алар берсе дә кирмәде. Юк, мин әйтәм, бүгенге көндә бездә ничек. Бүгенге көндә, менә бүгенге көндә авыл клублары бик рәхәтләнеп үткәрәләр. Бик күбесе үткәрәләр 90-нчы еллардан бирле. Үткәрәләр, үткәрүнең асылында урамга алып чыгып коймак пешерәләр. Атларга утырып йөриләр. Кайсы берсе карашкы яга, яндыра дип әйтегендә, менә кимәкмеше кемнең акылында ничек формалаша, ләкин берсе дә бутка пешермей, чөнки бутка пешерә тор. Менә әйткәнемчә, безнең бөтен татар авылларында, Башкортстанда булсын, аларда менә безнең Татарстан территориясын карыйбыз икән, 62-нче елларда, хәтта 70-нче елларда да без әле язып утырабыз, язып йөрибез. Менә шушы алар өчен бутка пешерә торган көн, бутка пешерү вакыты. Кар әзез генә орышыла башлагач, каргалар кергәч, килгәч,
қорға бұтқасы пішіру. Шуңа көре, Наурызды біз мұнда деген тігіп отырабыз, глобалдашу үшін, Түркия халықлар білен бірлесу үшін, ол міне деген инструмент. Екі қолдап, бес қолдап мен маңа разы. Лекін шылық уақытта, Нардуғанды қойсығыз ейте, ол 19-ші езілерді тәмамланғанды. Түгел, Нардуғанның тәмамлануы мешерлер әлі 20-ші ғасырының, 20-30-ші еларында әлгіде баяғы біздің совет коммунистлары деп айтегенде бұл шырақта мұллалар білен бірге бірлесіп, бір жақтан аларын отырталар, екінші жақтан аларын білен бірлесіп, Нардуғандарын тоқтаталар, шойық жиындарын тоқтаталар. Кірешімдерде әлі біздің бүгін күнде де көп күн ауылдарда шолық, әйтек, Алексеевский районларында Нардуғандар хаман өткеріле. Шыла көре, дин есенің де болса тәсір деген жүмбе білен, әйте біз екен мұна шоу қиғанды. Біздің фикірігісіне яңладық. Әйтек, әлі бір видеосына қарабызық, Фәнзіле Панар, давам етір біз. 21 марттан 23 марқа қадар бұл күннер, ял күннер деп иғлан етілі. Наурыз ескерткіш мотор бейрам Қазақстанда қам бұл бейрам нендейдір символик мағыналарға бай. Мәселен, қар бір күші жиді ішікіні ашып, жиді йортқа кіріп, шушы жиліктің қожаларына сәлем беріп, қәлләрін сұрашып, бейрам білен құтылап, Қазанда қайнап тұрған милли ризық Наурыз көжені татып қорарға дейіш. Наурыз көже ол аш, һәм ол жиде ингредиенттан тұрға дейіш. Һәм һәр бір кіші қонақ қайда бір-бірісіне нендейдір яңа киімдер киәләр, үйләрін жиыштыралар. Барысында ішіліп тұрғаш, енді рахатланып, майданларға шығып бейрам етелер. Шулай ұқ, яшлар ісі алты бақан деген тағында атыналар. Алты бақан құяш ғам ойның гармониясын білдірі. Өзі бізді саң нәрселер күтілі? Әлбәтті, біне үшінші үл енді республикада дөлет ярдамы білен Наурыз бейрамы ұздырыла. Бұл яңадан ипподромда. Не үшін ипподромда? Шынки біз аның бар-бір потенциалын көрәбіз. Шынки Наурыз күнні мұна тажик, өзбек, қазақ халықлары, от шабышлары болған. Бүгін әлі ол бізде юқ, әмі келешекте мүмкінлігі біз бар аны ұйыштырырға. Күрәш ярышы. Бүгін әлі біздің Қазандағы Наурызда күрәш ярышларын ұздырмайбыз, әмі мұндай ихтияж бар, келешекте ол кірерге мүмкін. Наурыз гүзәлін сойдылар. Бүгінгі күнде Дуслық йұртында өзбек ұйышмасы, тажик ұйышмасы, һәм қазақ ұйышмасы, міне финаллар бара, Наурыз гүзәлін, олар енді аны Өзбекстан гүзәлі деп атайлар, әмі аның негізі олар Наурыз гүзәлін сойлайлар, һәм Наурыз өткәріләшәк күнге біздің Наурыз гүзәлләрі де белгілі болашақ. Һәм йылдан йыл қатнашушылар арта бара, әмі біздің түп тілегіміз. Ол Қазанда узғаш енді Өзбекстандағы Наурыздың көшірмәсі болмасын еді, яки Қазақстандағы Наурыздың көшірмәсі болмасын еді. Татар жерлігінде әлбәтті Наурыз татар милли тісмірлерін алып, өзі біздің милетіні пропагандалуыны, алға жіберіні, халыққа таратуының бір құралы болып тұрырға тиіш. Шыңа көрі әлбәтті қадірлі қонақлар біздің бүтін Түркі милетлері бұл бейрамда. Әмі өзі біздің құжа ролін де бір қошанда анытырға ярамы. Мәне шушы тегізлікні үзләп ятқан күнлері біз, біз ел сайын шынды бұрышыны қоя, біз бұйыл да шылай өткәріген етіліп тұрабыз. Сіз әйттігіз, өзбекілерге ашап бармасқа дейіп, мәне ел сайын қойсыр районларда өзбекілер келелер де ғамені өзлерінің мәне шынды беремін іштіралар. Мәне тұрттырып Хәм дәйінде, біздің татарлар да қызықсына, шынды қошылып кетті, қарай. Ану асылы да қазір шынан ғибәрі тұрбушынан да бұл түркі халықларыны бірләштіре тұрған бейрәм. Шылай бет, Геннадия бұй, замана шортларында шушы бейрәмді сақлап қалуды, нәрсе тайының ұқтасы бұлырға тиеш? Бүгінгі күн дәйінде, әлбәтті, біз қар бірімізде өзі біздің мәдениеті бізді, сәнғаты бізді сақлау білен мәшғүл. Әлбәтті, біз нендейдір татарның ғына сақылай алмаймыз, бүгінгі күнде нендейдір бір ұртақлық та керек. Әлбәтті, шоңа көрі, ол қазақ, өзбек, алар бізге шит халықлар түгіл, әлбәтті, аларының матур ғадәтлерін, сәнғәтлерін біз рәхәтләніп қолланабыз. Шынки бізге шыннапта нендейдір бір ұртақ юл табып,
бірге ешерге керек. Науруз әйттік біз сізге, хоқын берігіз бізге. Ешігіз жетер езге, Науруз мәбәрәк бат. Исән емін болығыз, сау болашабыз.